яшәгән халыклар, шушы халкы, үзебезнең халык. Ул вакытта безнең керәшеннәрнең дә иң борынгы бабалары, әбиләре, нәселләре булган шушы телдә сөйләшкән, безнең туган телдә. Һәм шушы Кытай әйткән беренче сүздән соң инде 200 гасыр вакыт үтүгә карамастан безнең халкыбыз үзебезнең туган телебезне бер кайчанда алмаштырмаган, бүгенге көнгә кадәр алып киткән. Дөньяда бар бик күп халыклар. Ул халыкларның кайберләре үзләренең төрле вакыйгалар аралашу вакытында үзләренең туган телләрен юкка чыгарганнар, яки туган телне алыштырганнар. Һәм ул төрле вакыйгалар аркасында, дин аркасында да, сугышлар аркасында да телләр алышынып йөргән. Ләкин безнең телебез, безнең туган телебез бер кайчанда алышмаган. Безнең төрки, татар дип атыйбыз хәзер. Теге вакытларда инде безнең керәшеннәрнең әби бабалары да булганнар. Шушы төрки, татар телендә яшибез бүгенге көнгә кадәр. Һәм безнең гомеребез менә шушы Кытай язмаларына сызылып калган. Һәм безнең гомеребез бүгенгә кадәр дәвам итә. Димәк, без бу дөньяда булганбыз. Бар, булачакбызмы икәнлегендә сораубыз бар. Чөнки заман бик катлаулы. Мин бүгенге көндә тел мәсьәләсендә бер әйбер әйтәсем килә. Безнең төрки тел белән нигезләнгән туган телебез, керәшендә дә шул тел, мөселман татарларында да шул тел бүгенге көнгә кадәр сакланып килгән икән. Моның сакланып килүендә бик зур көч куйган керәшеннәр. Чөнки керәшеннәр ул чакларда булган төрки теленең, төркиләр башлаган туган телне үзгәртмәгәннәр. Аңарга гарәп фарсы сүзләре дә күп кирмәгән, рус сүзләре дә күп кирмәгән. Ул телнең чисталыгын, үзебезнең бүгенге туган телнең чисталыгын шушы 1000 елларга кадәр саклап килүдә бүгенге керәшеннәр файдалана торган телләргә карап, аларга бүгенге халкыбыз гаять зур рәхмәт әйтергә тиеш. Безнең телебезне саклау һәм үзебезне саклаубыз бүгенге дөньяда төрле халыкларга үрнәк булып тора. Төрки телле башка халыкларда бик күп. СССР вакытында да хәзердә СССРда читкә киттеләр. Ул телләрдә үзләренең казах, башкорт, башка телләр, аларның үзләренең телләре һәм исемнәре, шушы халыкларның исемнәре безнең кебек узак еллар, мәңгелек елларында сакланмаган. Тормыш бара-бара аларга бер исем кергән һәм үзләренең телләрендә әзмәт үткәргәннәр. Безнең иң узак шушы телне саклау буенча һәм үзебезне саклау буенча төрки халыклар арасында бүгенге төрки халыклар арасында без иң узак яшәүче һәм туган телебезне иң узак саклаучы татар халкы дигән исемне йөртәбез.